Hayırlı kеш, hürmetli şamardanlar, hayırlı kеш bizning yaratgan artistlarimiz. Har holda endi sizning ijrog'izdagi shekilli sen deya biz sizning zalni tutirib sizning yonga keldik. Bizning Şamardan xalqi shunday xalq, ul tiynak xalq, qo'l shabrga dayalib o'tira, tinglarga ko'proq yarata. No har birisi ishinden rahatlanib biyedi. Hozir munda bir yolsalar dag'in yo'l bo'yi biyi jirli qo'ytalar butun ijrog'izindag'in. Обязательно. Ризат Зинерам, мен шуның хәттек шатман сезнең төркемегез өчен. Яшәргәнсез, матурлангансыз, костюмнарыгыз да искиткеч, любой җырга, любой костюмыгыз бик матур килешеп тора. Менә шулай теге 5 татар, 5 башкорт булуы даган әзрәк действует ахрысыймы? Менә гел шулай матур булып калыгыз, җырларыгыз, җылатып та алдыгыз, күбрәк сөендердегез. Репертуарыгыз бик яхшы, ансы эчендәген сөенәбез. Гомумән без сезнең төркемегез өчен бик шатланып, бик сөенеп яшибез. Иҗади уңышларыгыз саекмасын, гел менә алга таба барыгыз. Гел шундый шат күңелле булыгыз, юмарт булыгыз, шаян булыгыз. Рәхәтләнеп карадык, исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Бик рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт сезгә.